Бұрын заманда яшәгән bir принцесса. Һәм очраткан ул bir матур принцны. Һәм принц әйтә принцессага: "Ах, принцесса, син шундый матур." Принцесса җавап бирә принцка: "Красота лишь это отражение блика луны, сияющей в небе под звездами." Принц шаккатып карый да һәм тагын җавап бирә: "Принцесса, мин сине яратам ахрысы." Принцесса аңа: "Если любишь, отпусти, а если отпустил, значит не любил." Һәм принц түзмичә уклау белән тия башлаган принцессаның башына диваналыгын чыгарыр өчен. Вот суга икән булай дип. Суга. Үлмә. Ой. Киноның исеме язмышлардан узмыш юк икән. Һәм менә шул җирдән кино башланып китә. Җитәм дә онтам. Барысын да онытам. Моның булуы мөмкин түгел. Булай булырга тиеш түгел. Мин түгел әйтәм, бу хатының хәтере принц дигән өчен юкка чыккандыр дип. Ничектер юкка чыгарга тиеш бит инде ул. Мин шул дигән өчендер дип уйлыйм. Миңа булай ди, әйткәннәр бер-ике татар режиссеры синең сценарийлар артык эксцентричный дип. Мин аларны уклау белән. Нәрсә булды сезгә? Үзегезне начар хис итәсезме әллә? Яхшы хис итәм, нормаль. Барса, монда бар тик кеше карашы. Китайсларны күрсәтте. Үзең кара. Нәрсә шоулы бу кадәр? Ничек ул хатын авызын ябып сөйләшә? Илдар чыга. Илдар. Чыга. Коткаручы хатынны машинасына утырта да больницага таба алып китә. Хатын аңына килә һәм Егылып ингәндегез дип уйлап туктаган идем. Сезнең хәл катлаулырак булып чыкты шул. Исемегез ничек? Белмим. Кем соң мин? Ниндидер белмим кем аркасында минем проблемаларга чумасым килми. Чыгыгыз хәзер үк. Хушлашабыз. Мужик. Эшкән баштан аягында басып тора алмый дип уйлаганда, син аңа ярдәм итәсең әйеме? Чынлыкта да контуженный икән аңа син аны куасыңмы ни? Гомумән нинди проблемалар булырга мөмкин? Хәтерсез хатын аркасында. Каршыгым, мин кайттым. Синең йөзең миңа таныш түгел. Аптырагач инде коткаручы хәтерсез хатынны больницага илтеп куя. Приемныйда утырган хатынга акча бирә, хәтерсез хатынны яхшылап карасыннар өчен. Һәм чыгып китер алдыннан хәтерсез хатынга менә нәрсә дие. Нинди сөйкемле кыз. Күзләре. Сөйли торган күзләр. Әйдә, кияүгә чык миңа тагын диң. Кияүгә чык миңа, йолдызлар астында бергәләп чәчәкләр җыеп йөрербез. Нишләде ул хатын сиңа башта машинадан куып чыгарлык? Соңрак башым китәрлек булгач, минемчә бу мужик бары тик эмоционально стабиль түгел. Я нәрсә булды? Кайчыгыз авырта? Башыгыз авыртамы? Исемегез? Фамилиягез? Кайда торасыз? Кайсы авылдан? Минем дә хатын ул авылдан. Ләкин миңа мөслим яклары ошамый. Хатынны да яратмыйм мин. Шуңа бүген моргта йоклыйсыз. Әлбәттә, моргта берәүнең дә йоклыйсы килми һәм хатын больница буйлап исәнгәрәп йөрүен дәвам итә. Нәрсә йөрисез монда төннәр буе? Көн генә җитмәдеме ни сезгә? Син нәрсә торасың монда басып? Бош! Яңа төп геройлар белән таныштырып киткәнче, минем сезгә бер соравым бар. Кем ТНВ каналыннан иртәнге 9-да кино карый? Димәк, әбиләр, рахим итеп кабул итегез. Бары тик сезнең өчен генә. Стриптизершалар, бандитлар, фахишәләр, наркобароннар һәм урамда йоклый торган кыз. Синең исемең ничек? Кая яшисең син? Как тебя зовут, душенька? Беләсезме нәрсә кызык?
урам жыйыштырчы апалар әз дегенде бу хатынга рушан дәшеп мәдәштеләр. Доктор юк. Хәтерсез хатын инде су эчә, әбиен искә төшерә. Минем хәтер югалткан юк. Ялгышмасам. Ләкин шуның хәтлек моментларны исенә төшерә алгач, нигә ул ничек ул үз исемен һаман исенә төшерә алмый? Кызым, синең исемең варенье кайнатканда 3 стакан писүк, аш кашык лимон кислотасы, 1 килограмм җимеш. Синең исемең инаңны? Бу хатының настройки по умолчанию яки инде автопилот бик начар эшли ахырысы. Чөнки башта ул машина астына кирәзде. Соңра ул больницадан чыгып китте. Хәзер инде ул үз теләге белән полициягә барып эндәшеп, Кутузкага килеп эләкте. Кутузкада әлбәттә фахишәләр җыелган. Син кем? Минем исемем Зульфия һәм кызлар, минем идея бар. Әйтәгез төркем җыябыз да һәм җырлыйбыз. Күз алдыгызга китерәсезме? Зөләй. Исемең ничек? Био. Тагын бер кат шундый комедия күрсәтсәң, манчыйбыз үзеңне аңладыңмы? Фахишәләр хәтерсез хатынга исем бирәләр һәм үзләренә эшкә алырга уйлыйлар. Шибәркәйнең безнең кулга керүше булды әле. Давай, проходи. Иптәш майор, менә булар инде кичәгеләр. Кая китер? Ничә анда? 5, иптәш майор. Нәрсә җитмәде сезгә? Сезгә нәрсә җитмәде? Минемчә, бу мужик бердә полиционерны уйнамый. Аның үз-үзе тотышы күбрәк минем универдагы укытучыны гына ашаган. Закон сохранения энергии в межпространственном континууме субатомных частей равна гиперболоидный пространственный каскач. Канат астында яшисездер, рәхәтләнеп укыйсыда, эшлисегенә иде дә бит инде. Юк! Хәзер искә төшәм, хәзер. Юк түгел. Ах, сезнең хәшәрәт ләйкәләр! Бар. Ишкинез. Фахишәләрне Кутузкадан чыгарып җибәрәләр. Рита ялгызлар ярдәмендә Паша һәм дөнья буйлап үзенең исәнгәрәп йөрүен дәвам итә. Шуның белән беренче серия тәмам. Белмим дуслар, миңа калса мин бу киноны иртәнге 9-да тыйнфадан күрсәтмәс идем. Кичке 9-да да күрсәтмәс идем. Иртәнге 4-дә дә күрсәтмәс идем мин бу киноны. Конструктив яктан караганда кино начар түгел. Актерлар уйнавы уртача, сценарий НТВ каналыныкы, күзгә ташланган хаталар булмады. Ләкин менә ничектер миңа әлбәттә ошый кино режиссеры Нурания Джамалиның гадәти рамкалардан чыгарга теләвен. Ләкин мин бу киноны үз әбимә күрсәтмәс идем. Бүгенге шулар, сезнең белән Илдар Усманов, YouTube-та каналга язылсагыз, мин бик сөенәчәкмен. Лайклар куйгыз, контакты, һәм гадәттәгечә озактан мораль. Все шуларга не смотри, фахишәләрне не люби, бандитларны вали. Нурания Джамали. Сезгә Казанда озакламый ачыласы Time Cafe, Ulta Anti-Cafe һәм Кота Cafe турында сөйләп китәсем килә. Әгәр дә сез бисиләр яратасыз, дусларыгыз белән күңел ачырга телисез икән, димәк сезгә Волково 60/2 адресы буенча урнашкан кафега туры юл. Тулырак мәгълүматны сез видео астында урнашкан сылтама буенча табарга мөмкинсез.